8-нче бүлек. Туктамыш ханның Норадынны мәсхәрәләп сүргәне. Хәлим Абдуллин укый. Идегәйнең көнен белгәндә, Азамат ир Туктамыш көннәрдән бер көн әйттедер. Әзәлдән дошман Идегәй. Ул да миннән качты күр. 9 ирем база алмый, әйләнеп кире кайтты күр. Самаркандта утырган, аягы шынтык Шахтимер елдан елга яу булды. Мин дә аңа яу булдым. Асылсыздан туган Тимерби Самаркандта шах булса, 12 йортка баш булса, яна мин шах дип белмимен. Ярлыгы белән ал нишанлык тамганы яна бер аңа бирмием. Камалның улы Киң Жанбай, киңәш биргән бием бар. Мөйтаннан туган Кыпчак би андый батыр ирем бар. Сансыз татар урдан бар. Алтын егаш тәхетем бар. Шах Тимер яна дәү булса, алышырга дәртем бар. Әзәлдән дошман Идегәй. Ул да миннән киткәндә, Самаркандка җиткәндә, асылсыздан туган Шах Тимер шатланып кабул иткәндә. Идегәй белән яна бер булса, яна миңа яу булса, Шыңгыздан булган затыма икесе бер тиңалмас. Ике яман берекмәс, берексә дә ил алмас. Индеге көн Идегәй Шах Тимергә би икән, аның да калган ялгызы Норадын дигән углы бар. Углын нитәем? Ул араның эчендә үсә бирде Норадын. Буз угланнар янында йөри бирде Норадын. Токымы Шыңгыз угланнар Норадынны күргәндә, буйларын басып буй үскән ир буласын белгәндә, ачуыннан агарып, көнчелектән күгәреп, Яникә хәнәш сүз алды. Ханыбыздан баш тартып, казак киткән Идегәй. Аның улы Норадын арабызда көн итә. Хәнәкәгә кул сала, хан уруын тиң итә, көнәкәгә кул сала, кыз жуанга мәйел итә. Туктамыштай зур ханнан бабамның көнен алсам дип, атамның үчен алсам дип, урынына хан булсам дип, үтенеп алып ут ягып, хан йөргәсен бәйге итәр. Азамат ир Туктамыш Норадынны чакыртты. Чакыртып алып аны әйтте. Бай баласы байга охшар, би баласы бигә охшар, хан баласы ханга охшар, балабан шыңкар кышка охшар. Идегәй миннән баш тартып Шах Тимергә киткәндә, аннан калган Норадын аның көне кемгә охшар? Анда әйтте Норадын: "Әй ханиям, ханиям, бай баласы байга охшар, бәйләнми үскән тайга охшар, би баласы бигә охшар, биек-биек тауга охшар, хан баласы ханга охшар, ядан шыңкар кышка охшар. Туктамыш хан барында җисер хатын ятим ул. Аксак гарип ярлы кол, аларның көне кемгә охшар? Йортны бозды йорт биең, илне бозды ил биең, бозгынлыкта калган ил, аның көне кемгә охшар? Кичәге киткән атамның менгәне кеше аты икән, сауганы кеше биясе, җиккәне кеше диясе. 6 айлык агыр йортыңнан урып тапмый атамның киселеп китте җиясе, аның көне кемгә охшар? Әй ханиям, ханиям, маңлайдан аккан ачы тир, табанга җитсә туз булыр, кылакка төшкән суык сүз, йөрәккә җитсә без булыр. Агач башын җил борыр, адәм башын җил борыр, бар мактанса табылыр, юк мактанса чабылыр. Бибигә ялыныр, бинең күңеле алыныр, аның көне кемгә охшар? Көнем сиңа төшкәндә, минем көнем кемгә охшар? Әй ханиям, ханиям, кал сагышын би белмәс, би сагышын хан белмәс, ярлы көнен бай белмәс, яуның серен яу белмәс. Аш кадерен тук белмәс, сырхау кадерен сау белмәс. Белмәгән тел белмәс, тел белмәгән ил белмәс. Зир кадерен зирәкләр белер, ир кадерен ирәннәр белер. Күп яшәгән ни белер, күп кыдырган ул белер. Норадын алай дигәндә Туктамыштай олы хан 2 утырды, бер торды. Янына алып Жанбайны анда киңәш уй кылды. Котлыкыя би икән, аның башын чапканда Идегәйне чабып чаба алмый. Бер башыма бәлә алдым, кыбыгыл дип белгәнем ул Идегәй булганда, җитеп башын алмый дип үз башыма яу алдым. Идегәйнең ир углы инде калды Норадын, Норадыннан куркамын.
Бүгеннең таңдагысы бар, таңдагының кыямәте бар. Җисер хатын, ятим ул, аксап, гарип, ярлы кол, шуларның бер шәре бар. Норадынга кул салсам, шул шәреннән куркамын. Шах тимердә явым бар. Ул явымнан курыкмыймын. Идегәй белән давым бар. Ул давымнан куркамын. Баласын исән калдырсам, бу давыннан куркамын. Җанбай анда моны әйтте. Норадынга кул салсаң, идегәй сиңа яу булыр. Норадын башын буш куйсаң, үз башыңа дау булыр. Аның башын алмагын, йортыңда да тотмагын, атаңа миннән кит диеп, исән аман җит диеп, ябага тайга мендереп, шул далага азат кыл. Сау калса үзеннән, сау булмаса синнән калмыйдыр. Җанбай алай дигәндә, Азамат ир Туктамыш 12 биен чакыртты. 6 айлык йортымны бер каләмнән үткәргән диван бием Байназар, тиң кырдашым Кыш бием, кушаң 6 Кушназар, Нарадындай баланың киемнәрен сез бирин. Алангасар Алман би, Айбалталы Дермән би, Нарадындай баланың бар шайманын сез бирин. Кинегилсе Кәрим би, Уймавыттан Үмәр би, Нарадындай баланың дирбиясен сез бирин. Янгурда йорт бием, Илтәрәстә ил бием, Нарадындай баланың менәренә аты юк. Качса кытылып китәрдәй, куганда куып җитәрдәй, аргамак сайлап сез бирин. Әйткәнемне тиз бирин. Хан диваны Байназар, хан Кыш бие Кушназар, ягасы ярка ямау тун, кулагы юк кулакшын Норадынга ап килде. Алангасар Алман би, Айбалталы Дермән би, кына би юк бер кылыч, сабы чыккан бер чукмар, Нарадынга ап килде. Кинегилсе Кәрим би, Уймавыттан Үмәр би, киндер айыл бау камчы, кыйышканны юкә җеп, үзәңгесез бер ияр Нарадынга ап килде. Яңгуралда йорт бие, Илтәрәстә ил бие, юкәле нукта кулга алып, йөр атны үркетеп, яманына күз салды, кабактай эше өрелгән, таякта муены сузылган, тигәнәк сарган яллары кычак-кычак тузылган, аяклары аерылган, тояклары майрылган. Бер атка иярә алмый, бара торган ябага аңа нукта килдерде. Янгурасы җиткәләп, Илтәрәсе этекләп, хан кашына ап килде. Туктамыш хан анда әйтте: "Хай Норадын, Норадын, Алла бирсен морадың, атаң икән идегәй, башлы урдамнан баш тартып, башың алып киткәндә, башың исән калдырдым, менәреңә ат бирдем, кияреңә тун бирдем, барыр юлың буш куйдым, атың арык, үзең яшь, ерак йортка җиләсең, атаңа барып җиткәндә бездән сәлам диярсең." Анда атка менгәндә, уңнан сулдан хай салып, хан янына ялчылар ябага тайны ырганда, кузгалып китте Норадын, чыгып китте каладан, тибенгәсен бер тибеп, савырыга камчы ырганда, алып качты ябага. 3 көн үткән арада 4нче көн булганда идегәй менгән Тим Шуарның токымы икән бу Сарала. Идегәй достаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.